Көмеш кыңгырау яна сәфәрдән. Һәм без бүген үзебезнең өр-яңа проектыбызны башлап җибәрәбез. Көттегезме? Без килдек дип аталачак ул. Һәм бүгенге сәхифәбездә безнең тәүге героебыз Мамадыш районы Кече Кирмән авылында яшәп иҗат итүче Әмир Фәрхулин булачак. Әйдәгез аның белән якыннанрак танышабыз. Безнең героебыз Әмир Фәрхулин шушы була инде ул. Ул безнең 15 яшьлек ялгышы дип әйтсәк тә була. Шагыйрь дип әйтсәк тә һич тә ялгыш булмас, чөнки көндә бер шигырь язган кешене шагыйрь дип әйтми, кем дип әйтәсең иде? Бу минем эш урыным, иҗат урыным. Монда мин төрле әсәрләр язам, рәсем ясыйм һәм еш эшлим. Әгәр дә мин әсәр язсам, мин аны башта дәфтәргә язам һәм аннары компьютерга күчерәм һәм анда печатать итеп җибәрәм. Әмма хәзер мин сезгә ул язмаларны күрсәтәм. Бу минем кайбер язган дәфтәрләрем. Булакта класста нәрсә була, нинди кызык хәлләр була, шуннан бер дәфтәргә теркәп бара идем. Ничек кызык итеп сурәтләп инде һәм шунда туплап монда бер дәфтәр килеп чыкты. Башта мин шигырьләр язам, аннан хикәяләр. Бүрек тормышта геройлар, чөнки аны уйлап чыгару авыр беренчедән. Икенчедән тормышта хәлләр күбрәк кызык һәм күбрәк һәм анарны күргәч, анарны күбрәк сурәтләп була. Әсәрләр генә язмыйм, мин рәсем дә ясыйм. Ул рәсемнәр бигрәк каракули шикелле генә килеп чыга инде. Балачак рәсемнәр дип әйтсәк тә була. Анда мин бик күп төрле әйберләр ясыйм. Анда күбесе мәгънәсез инде, ләкин аларны күбрәк уеннардан, компьютердан уеннардан пешереп ясыйм. Яки үзем ясыйм. Нәмәсәм Minecraft уеннан. Беренче чиратта мин гаиләгә кутам. Аны бик күп кешегә күрсәтергә кирәк. Бик күп кешенең фикере мөһим. Шунысы мөһим. Әсәрне кызык дип атар өчен инде. Тагын бер уен коралы, ул синтезатор тора. Монда да син уйный беләсең димәк. Үземчә уйныйм инде. Кайбер көйләрне уйный башлыйм, ләкин аларны төгәл белмим инде. Иренә генә башладым. Безгә менә бер-ике нота булса да чыгарып күрсәтә аласың хәзер. Син өйрәнәм генә дидең. Әле син өйрәнә башладың гына. Димәк, иң мөһиме теләк булсын, шулай бит. Өйрәнәсең әле син аны. Алга таба. Ярар. Әмир менә шушы хәтле шигырьләрне, язмаларны иҗат итәр өчен бит иң беренче илһам кирәк, шулай бит. Син менә илһамны каян аласың? Илһамны? Мин илһамны безнең артында бер чишмә бар, менә шуннан алам. Әйдә без нәкъ шул урынга барып килик әле синең белән. Әйдәгез. Киттек безнең белән. Мамадыш ягының шушы Кирмән яклары бик тә искиткеч бай табигатьле авыл дип әйтергә кирәк. Тик ни өчен дигәндә, шушы авылда 70-кә якын чишмә бар икән. Һәм без аның берсендә, Бакырча чишмәсендә кунакта дип әйтергә кирәк. Һәм нәкъ шушы чишмә янында Әмир илһамланып утырырга һәм иҗат итәргә ярата икән. Аның иҗат итүдә бит әле шушы авылдан чыккан шәхесләр белән тәңгәл килә дип әйтергә кирәк. Шулай бит. Менә атап үтегез әле, Зөлфия ханым, шушы авылдан безнең ниндирәк шәхесләр чыккан әле? Монда Ринат Мөхәммәдиев, Рафаэль Газизов һәм Ларис Галиев. Ринат абый Мөхәммәдиев ул зур язучы инде безнең өчен. Минем 3 буын туган инде ул. Рафаэль Газизов Раифның икенче буын туганы. Аларга карап тормай инде Әмирнең дә Гөлмәңдә язасы килә башлады инде. Алар инде үзләренең туганнарының язучылар икәнен белгән очракта да инде. Бәлки сәләттә күчкәндер, белмим. Ләкин алар язырга гел ашкынып торалар. Без Бакырча чишмәсе янында, бу Бакырча чишмәнең кыскача гына тарихын әйтеп китим инде. Безнең бабайлар шушы тау астында эзләгәннәр бакыр. Ләкин бакыр тапмаганнар, бакыр чыкмаган монда. Бакырына чишмә чыккан. Шуңа күрә бу чишмәнең исеме Бакырча чишмәсе дип атала. Ләкин шулай да ул чишмәнең төсе караса бакыр шикелле, кызгылт сары төстә. Әйдәгез бу чишмәне үз янында барып килик әле, шулай бит. Бакыр төсендә ялтыраган кебек. Фәрхулиннар гаиләсе безнең җыелды. Һәм сезгә менә әтигәни буларак Раиф абый, сезгә Зөлфия ханым, сезгә шундый сорап бирәсем килә. Менә Гөлинәне, Әмирне тәрбияләп үстергәндә, сезнең гаиләгездә бәлки ниндидер
принципларга таянып эш иткәнсездер. Бәлки нидер балалар тәрбияләүгә корылган кагыйдәләр бар дип беләсездер сез. Ничегрәк менә авыл баласын тәрбияләү ничегрәк булды микән сезнең очракта? Birinci sözünü etiye birikindeydi. Koşadı bu kız. Mene irte bilen turgaç, bilek ışıktan oyunda yıklamazga. Mene uyandığı mı tururga. 6-cı ortam ol 5 mol. Biz baştayını bilgili bir vakit yok. Tururga juğunlarga da, oşarga da indi işke kirişiri. İde gel oturup turası tugul. Kişke tuğan şahatlı nersedir işlerge kerek deyip neyden. Dürüsüne bağlar. Ebilerge barabız indi gel. Qıridaqını abi var, anı yona barabız. Bakışa, beşen ezirli obik. Mallar qarav. Tavuğa şebeyi. Alara eşiksiz. Burayı şebeler, ötkeler, qoz ötkeleri. Oldu bakışa pişenler. Oldu bakışa pişenler. Onlara anda bölünüş yok. Bu kızlar işi, bu malalar işi diyen iş yok indi. Turmuşta barsı da kerek, oşarga da pişirebilirge tiyiş. İşip gittin mi, özün koraga öğrenirge, koluna kolşırıp oturmazga, deyip neyemiz. Eytip koyunuz indi sizde. Eyye. Mektepten koytka şimdi üstel kırına jiyalabız. Üstel kırında biz barıtık mezeklerine seçirge tiyiş. Gün doğumunda nindine hal bulsa da, onun mezek eğlendirişirge tiyiş. Çünkü şuraya itkendegine kişi yeş kala. Çünkü bizim stresqa getirmey dip mintabizinde. Şunu mezek eğlendirebilirge tiyiş biz dip eyteminde. Bizden hayatında boş vakit barlığa kile. O vakitte biz telefonda, kompüterda oturmazga tırışabız. Yazırga tırışabız. Türlü hikayeler indiyme. Ham okuyubuz dağın. Biye öğrenemiz. Minimizatsiya bilen. Ya men biyimiz keniminde şulay yok. Alır aytan biyi ol gövdeni jеңілейте, fikirinin sürüşün tizlete. Biz de mine gil televizor karşında oturu yok desem de koy vakitini koraştırgalıyız. Ne kinolarda motor kinolar bulganda yaş ösmürler bile beylemi ol, birer hüner bile beylemi ol. Onların neticesini yazıyız indi. Mine bu kırıya bulay bulgan bulsa, bulay bulmasa deybiz indi mine şulay. Mine bulay bulsa, ol yokşu biter idi deybiz indi. Yani bizge şunday saylav irege bireyndi. O bizge işneydi ham şundan birsin işlerge koşayındı. No tradisyon rövüşte sugu tuğulindi. Saylav. Hem şöyle biz yani şu işini takdim etkende biz biraz şımarıp gidiyoruz da özümüzün variantını istiyoruz. İnci variant ikenimizde üzülüyoruz. Jingil var ya. Biz tüzümlükке etiden öğreniriz indi. Eti bizden günü boyuna bek es söylerse benim haklı toğuşunda ko'tarmaydi. Keşke analizası Allah'a şükür bugün şunu işledik. İlktege belki şunu da işleriz hele. No, ilkte ne şunu yere işler. No, koy vakitini boğalar. Sayılamam gibi koy vakitini veren olganda. Ne şunu yere dersler vaktinde anda indi koyttun mu, oşadın mı otur işlepse, birinin veren olacak ne de dersin işlepse buldu. Birinci planda. Mersin betinde bizning shipshin avval yigiti shulay bit. Hem sen men qolsa avldagi ishlarni bik yaratib boshqarasandir mana shu ijod etgan kibigayman. Mana eng yaratib ish ettirgan ishing avlda ne deysiz? Men bir qatı sushi birga yaratam, kirelerge yaratam. İniş iştiratam. Mana sushi birga yaratam dedim. Biz как раз uramda, bakşı yağında. Eydesiz. Emir sizden bu yıl urajay şayet, şulay bit. Siz ratta karbızda o'stirdingiz, deymi? Yani aşıp qaradingiz karbızıngizni? Ballı ekan. Yo'q. Aşıp qaramadingiz, deymi? Lekin men qolsam bikte temli ham ballı, tatlı bularga aşıp tura. Emir bilan Gulinani qo'ya yo'g'aldi ekan deb o'ylagan edik biz. Ular yo'g'almaganlar. Ular o'zlarining eng yaratgan o'rinlarına kelganlar ekan. Emir Gulina siz bilan ishlab o'tirasiz? Biz boshqa tekshiramiz. Demak siz bola chaqdan beri shu o'rinni yaratasiz endi, David. Ammo narsasi bilan o'sha ekan u sizga shu o'rin.
Безгә бу агачның шундый үзенчәлекле булуы өчен, аның тамырлары чыгып тора һәм анда аның астында да өстендә дә уйнап була. Һәм чыкканда монда килеп керәбез искәчеп ашыкны. Динә белән Әмир безнең еш кына үзара инглиз телендә аралашырга ярата. Шулай бит, егетләр, кызлар? Yes. Әмма әйдәгез әле безнең укучыларыбызга да берничә инглиз телендә үзегезнең фикерегезне җиткерегез әле. Do you remember this tree? We spent a lot of time here. Yeah. This time is also best. Yes, it was was the the best time because we played here with our old friends in our childhood. Yes. But I love this tree. I dislike to. I was afraid to climb on this tree, climb on this tree in the past, and now I'm still afraid to do Oh. this. We're so different, but at the same time we're so the same. Yes. Okay, but I love this tree. Зөфия ханым, Әмир ничә яшьтән башлап иҗат итә башлады икән? Әмир үзлегеннән язарга өйрәнде ул. Үзлегеннән язарга инде, үзлегеннән укырга өйрәнде. Аны язарга да, укырга да өйрәтәсе булмады. Шунысы рәхәт булды. Аннан соң укырга язарга өйрәнү белән үк яза башлады ул. Ул үзенең фикерен курыкмыйча әйтәдер. Менә башка балалардан аермалы бар, капаса шулайдан үз фикерен шатлатып әйтеп бирә иде. Аңа инде кызык, мәйтәм бу кырын үзгәртмисеңме әзрәк дип әйтәдер. Юк, мана мин ушулай уйладым, ушулай уйлагач, ул әзрәк уйлап карарсыңмы әллә дип әйтә торган инде, ләкин аны үзгәртмидер. Айса минем идеясе юкка чыга дип әйтә торган. Мин бөтен нәрсәне диярлек Галина ападан эшләргә, язарга өйрәндем. Галина апа минем өчен үрнәк иде. Көндәлекне мин Галина ападан яза башладым. Карап, Галина апага карап. Бер бит шигырьгә басылып чыкты. Мин бик шат аның чыгуына. Әмма хәзер мин шуларның берсен укып китәм. Мин язган шигырьләрнең иң ошаганы ул минем Водолазка дигән шигырь. Мин хәзер шунысын укып китәм. Водолазка. Тора иске кием арасында зәңгәр төстә юка водолазка. Күрдем, җыештырам барысында, куеп барам төргәннәрне аска. Аңа чират җитте, алдым аны, карыйм, искә төште хатирәләр. Көлдем, чөнки мондагы тапсана 10 түгел, 100, 200 тирәләр. Киеп маташам, кысыла башым, кием, әйтерсең кайтам үткәнгә. Җиң кыска, кием, Торта кул башым, кайтмыйсың, дип әйтә мин үскәнгә. Хәзер салдым, карадым, бик оят. Сагыну хисе дә бар нишләптер. Чиста булса тыелыр иде ят. Истәлекле тапларым бик шәптер. Ташларга читен, сакларга читен. Шкафка куяр идем, тик юк урын. Дәфтәрдәге бер балачык битен яптым, ачтым. Сатып алдым зурын. Әмир быел 10-нчы сыйныфка укырга барачак, шулай бит, Әмир. Ул күрше авылда укыячак, Урта Кирмән мәктәбендә, 10-нчы сыйныфта бер дигән укучы булып, һәм инде Әмир закламый синең һөнәр сайлау вакытын килеп җитәчәк, шулай бит. Инде синең күңелеңдә бармы? Менә син инде һөнәр иясе буласың килә. Журналист, язучы, менә шушы эшеңне дәвам итәчәксең икән син киләчәктә. Киләчәктә дәвам итәм, ләкин минем күбрәк хобби булып барачак димсең инде. Минем талантларым күп дисәң дә була инде. Мин төрле юнәлешләргә
тартылам инде. Һәм минем сайларга профессиялар бик күп. Беренчедән минем укытучы буласы килә. Ни өчен дисәгез, минем балаларны, үзем өчен укытасы килә дим. Икенче юнәлеш итеп минем журналист буласы килә. Журналист буласы килә. Журналист минем өчен ул үземнең фикеремне кешеләргә белдерер өчен әйбәт чара дип уйлыйм. Һәм минем бик каты журналист буласы килә, чөнки минем язучылыкка, әдәбиятка үземнең яшьтәшләремне әзрәк кызыксындырасым килә, игътибарларын юнәлтәсе килә. Өченче юнәлеш булып мин программист буласы килә, ләкин программистка укырга минемчә авыр шикелле, чөнки миңа математика бик җиңел бирелмәй шикелле. Мин калсам берсе кайсы һөнәр иясе генә булсаң да, иң мөһиме язуыңнан туктамассың, үзең әйтүенчә, шулай бит, һәм иҗат кешесе булып калачаксың. Бик зур рәхмәт сиңа, Әмир, киләчәктә уңышлар телибез. Үзегезгә